Яз башында Яршаллыда төшерелгән кадрлар бу. Әлеге складта ялган антисептиклар җитештерганнар. Савытларның 20 литрлары да, кичкенәләре дә бар. Полиция хезмәткәрләре складка Татарстан дәүләт алкоголь инспекциясе белән бергә уздырган рейд вакытында юлыга. Антисептиклар тормышыбызның аерылгысыз өлешенә әйләнде. Узган ел аларга сорау бермә-бер арткан. Димәк, моннан файдаланып, акча эшләргә теләүчеләрдә. Узган ел Татарстан территориясендә 74 мең литр ялган антисептик табыла. 6 җинаять эше ачылган. Дәүләт алкоголь инспекциясе Эчке эшләр министрлыгы белән берлектә 150 мең литр спиртны әйләнештән алган. Нигездә Казан һәм Яршаллыда, республикага контрафакт читтән дә кайта. Күп очракта Түбән Новгород өлкәсеннән. По другим регионам тоже. Чит төбәкләрдән легаль булмаган продукция бик күп кертелә. Күптән түгел генә Дзержинск шәһәрендәге яшерен җитештерү урынын ачыкладык. Андагы продукцияны Татарстанга алып кайтырга теләгәннәр. Всего пресечено 10 каналов поставок. 2020 елда спиртлы продукция җитештерә торган 10 урын ачыкланды һәм ябылды. 17 кеше кулга алынды. 13 җинаять эше ачылды. Узган ел хәмер яки ялган аракы эчеп агуланучылар саны 18%-ка кимегән. Агуланган 465 кешенең 225-е үлә. Күп очракта этанол эчү аянышлы тәмамлана. Агуланучылар арасында 51 бала да бар. В Черемшанском и Верхнеуслонских районах. Иң күп очраклар Ширемешән белән Югары Услан районнарында теркәлде. Ә менә Минзәлә, Балтач, Алексеевск һәм Мамадыш районнарында күрсәткеч 2,5 тапкырга төште. Хәзер Татарстандагы 191 авылда кибет эшләми, 517сендә кибет булса да, алкоголь сатарга лицензияләре юк. Димәк, монда ялган аракы сату мөмкинлеге арта дигән сүз. Моңа шик куярга җыеналар. Президентом нашей республики Рустамом Нургалиевичем Миннихановым был дан. Республика президенты кечкенә авыллардагы кибетләрдә алкоголь продукциясын сату һәм теркәү мәсьәләсен хәл итү бурычын йөкләде. Сәнәгать, цифрлы үсеш, икътисад министрыннан һәм дәүләт алкоголь инспекциясыннан бу эшне башлауны сорыйм. Бу елга тагын бер бурыч сыра сату мичкәләрен, ягъни кегларны маркалауны дәвам итү. Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.